Җәен карамалы аучылык хуҗалыгы һәркемне үзенә җәлеп итә. Аның хуҗасы Риф Әхмәтҗанов инвалид балалар өчен биредә онытылмаслык бәйрәм ясап, алар хәтеренә кереп калды. Күлдә йөзүче аккошлар, үрдәкләр, чиремдә утлап йөрүче тавык-чебеш, гаҗәеп матур күлле агач куаклы урманга кайда шулай хозурланып була икән. Бүгенге көндә аучылык хуҗалыгы 1 июньнән башланучы җәйге кабаннарга ау сезонына әзерләнә, хайваннарны ашату мәйданчыкларын дезинфекциялый. Менә 1 июньдән ачыла охота кабанга. На потраве диләр инде. Басуда утырырга. Икмәкләрне саклап торган диләр. Аннан без җылына 3 тапкыр барыбер нитәбез шул вышкаларны, кормовой площадкаларны обрабатывать итәбез. Үзебез. А быел менә ветераны мине станцияны приглашать иттек. Күрсәтергә ничек алар үзләре нитәләр, нинди растворлар белән. Без в основном хлорка белән дә, известка белән сибәбез ниләргә. Теге кормовой площадкаларга, каша иске ниләргә. Тракторлар белән чистартабыз шунда. Менә баргач күрәбез аны чистартканнарын. Раздел цехтан да обязательно кирәк ул. Республика программасы буенча район ветеринария берләшмәсенә махсус җиһазландырылган автотехника бирелде. Ул дезинфекция чаралары башкару өчен дә килгән. Махсус техника белән профилактик чара үткәрергә килдек, дезинфекция үткәрәчәкбез. Махсус препарат белән монда аучылык хуҗалыгының эшкәртү цехы бар, һәм шуны дезинфекциялыйбыз. Шулай ук дезинфекция үткәрәчәкбез ашату мәйданчыкларына. Булар барысы да килешү нигезендә һәм профилактика нигезендә башкарыла. Белгечләр саклауны киемнәре һәм чараларыннан махсус сыекча белән хайваннарны ашату мәйданчыкларын дезинфекциялый. Ул бу эшне эшкәртү цехыннан башлады. Бу эш беренче күп еллар уже үзебез обрабатывать итәбез. Быел менә уйлаштык тагын специальный машина лечебницага бирелгәч, алар аркылы договор төзеп, аларга обрабатывать итәргә профилактика нигезендә бу. Аучылык хуҗалыгында 10дән артык кабан, шул исәптән 40 хайваннарны ашату мәйданчыгы исәпләнә. Тулаем алганда аларны эшкәртүгә шактый вакыт кирәк булса да, иң мөһиме кабаннар һәм 40 хайваннар исәнлеге һәм иминлеге тәэмин ителә. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.